Күзле күңел күзгісі. Күзле fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Бәхет. Нәрсә соң ул бәхет? Берәүләр аны бар хыялларыңның тормышка ашуы ди. Икенчеләре исә аны өркетергә, куркытырга кирәкми ди, чөнки аның капканнары бар. Ул үткәнгә үкенү, киләчәккә өмет югалту, бүгенгең белән канәгать булму дисәләр. Ишенчеләр булай дип әйтә. Бәхет ул күбәләк кебек. Тотам дип куып тотарга ашкынасың икән, ул ұшып китә. Тын гына торасың икән, үзе килеп куна. Менә ул нинди күп кырлы бәхет төшенчәсе. Бәхет иле дип атады үзенең бу яңа мизгелгә программасын. Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, популяр җырчы, күпләребезне моңнары белән хайран иткән Иркә. Бүген ул бездә кунакта. Хәерле сәгатьтә дип дәшәм. Телевизор караучыларыбыз сезгә күзгә күз карашып тапшыруын туган тел дулкыннарында башлыйбыз. Һәм шулай ук сәлам юллыймын димен Иркәгә. Исәннәрмесез, Зифа апа, исәннәрмесез, хөрмәтле яраткан тыңлаучыларыбыз. Менә инде шундый матур фикерләр белән башладык. Һәм мизгелне ашып җибәреп, байтак кына аралыкта концертлар булдырдың да. Шулай бит. Ниндидер көннәрдән бер көнне Иркә үзенә бу мизгелгә мин программаны бәхет иле дип атаячакмын дип карар кылды. Ни белән бәйле булды икән? Беләсезме, Зифа апа, бәхет сез әйткәнегезчә, дөрестән дә бәхет һәрбер кеше өчен ул үзенчә. Кемгәдер бәхет менә бүген өйгә кайтып, якыннарыңның, туганнарыңның, тормыш иптәшеңнең исән сау булышлары белән бергә утырып чәй эчү иң зур бәхет. Шундый кешеләр дә бар, кемдер өчен бәхет ул, мәсәлән, шул ук кагаз кисәге, акча, төрле кеше бар. Минем өчен бәхет менән беренче әйтеп үткәнемчә, беренче вариант дип әйтим әле әйткәнемчә, ул да булса гаиләм, балаларым, бәхет әнә шул тамашачым, җырчым, мин дә бәхет иле дип атадым да, әнә шул 2-3 сәгать ішіндегі программада бір 3 сәгатькә генә булса да кичкенә генә бер теге бәхет илен тудырып сәхнәдә шуны үземнең җырларым аша тамашачыга шуны бирәсем килде, шуны күрсәтәсем килде. Шуңа күрә бәхет дигән сүзгә озак уйладым. Нинди бәхет? Нинди бәхет? Бәхет турында программа булырга тиеш. Позитиврак булырга тиеш. Бик теге депорга кирип китә торган җырлар бик булырга тиеш түгел. Кеше программага, концертка килгәч, ох, рәхәт, бәхет, эй, бәхетле булып, менә шулай елмаеп кайтып китсеннәр позитив кайф белән дип, шундый әйбернең башында тотып, менә шуңа күрә шундый исемне куштым да. Ул инде әлбәттә 2 билет җырында да ул сүзләр чагыла, бик күп кенә җырларда шулай туры килде. Шул бәхет иле бәхет дигән сүзләр кирделәр дә киттеләр, яңа җырдагы кайбер теге сүзләр дә бар инде дип әйтәсем килә. Узган программалардан ни ягы белән аерылып тора яңа программа? Ниндидер яңалыклар кертелдеме? Әйткәнемчә, күбрәк бәхет турында җырларны арттырдык. Моны мин генә түгел, минем белән бергә эшләүче егетләрем, егетләр һәм кызлар шундый фикергә килделәр. Әйдә, без әзгенә син Айсагил бик тирән мәгънәле, бик уйландыра торган җырларны күбрәк җырлый башладың. Аларны да калдыр. Әйдә, без быел әзгенә җиңелрәк җырларны, теге җиңел генә кирип китә торган шундый бәхет турында шундыйрак җырларны арттырыйк әле дигән фикер туды да инде безнең менә шулай шул җырлар белән шул ук концерт нәрсәгә аерылып тора. Иркә инде ул
Иркә инде ул, 20 ел иркә. Мин инде бүген үткән ел бер иркә булды, быел икенче иркә булмый. Шул әзмәз үзгәрсәк инде, бер ел олыгаеп китергә мөмкин без. Җырлар, яңа җырлар туа инде. Шул ук костюмнар инде, шул ук төркемдә кемдер үзгәрергә мөмкин, шулай бит. Инде фикерләвебез бәлки башка төрлерәктер быел, бер ел эчендә. Мин әлдә менә һәр вакыт үземә шаккатам мин. Мин инде менә бөтен әйберне беләм кебек, тагын белмәгән әйберем дә юк кебек. Укыйм да инде үземчә, теге кешеләр белән дә күп аралашам итем, бигрәк ни белеп бетердем инде менә. Все булды кебек тоела да. Бер ничә вакыт үтеп китә дә, шул бер ел эчендә аннан соң анализ ясыйм да карам итәм. Үткән ел мин бик күп әйберне белмәгәнмен икән. Мин бит башка төрле ел сайын үсеш. Менә үземдә мин шуны тоям. Ничектер мин менә Аллаһ Тәгалә шулай китереп менә сынауларын бирәмсең шунда. Менә шулай әйләндереп куя, ярамынсы булды. Син давай менә бу тыгырыкка да кирип чыга әле генә. Менә баларны да генә тыйып ал әле. Бар менә монда кирип чыгып алды, аннан соң моннан чыгырсың да кире шунда китерсең, аннан соң монда кирип чыгырсың, шуннан туплап әйтерсең да мин бер капчык аскан да менә шулай артымаймы, тыгырыкларга кирип, менә шулай урамнарга мине кертеп җибәрә дә Аллаһ Тәгалә. Сынаулары белән шуннан мин үземә акыл, мудрость дип әйтим әле, менә шуларны җыеп, капчыгымны тутырып, менә шулай яшәвемне дәвам итәм кебек. Менә ничектер минем язмышым, тормышым шундый. Әгәр 20 яшьтән башлап кына бүгенге көнгә хәлек 38 хәлек карап чыксаң да, ел сайын теге әле минем тормыш иптәшем Артур да әйтеп куя, кара әле ди, син бигрәк тини бәхетле кеше ди. Нигә мен әйтәм? Кара син ничек интересно яшисең бит ди. Менә кайбер кешеләр ди, синең гомере буена яшәп тә син бер сынавыңны ди, син бер ай эчендә проблемаларны решать итәргә можешь ди, ә монда ди кеше гомере буена яшәп тә ул әйберләрне күрми, шулай итеп китеп тә барган, ул бит инде бигрәк күңелсез итеп яшәү ди. Син бит бәхетле ди, син ди борчылма, теге авырлыклар нәрсәләр килә икән ди. Бала яшәү күпкә ди рәхәтрәк, интересныйрак ди. Сигенә икән иркәм, йөрәгемне әсир иткән, төннәр буе йоклатмыйча интектергән. Сигенә икән иркәм, төшләремә минем кергән, гашыйк итеп мине үзең куеп киттең икән. Кал минем янымда, кал минем уемда, кал минем хыялда, яны минем җанымда сол сыютына тик, китмә янымнан, кал син янымда. Менә чынында тапшыруга позитив ноталар белән килгән иркәгә сокланып та утырам, уйланып та утырам, сөйләмнәрен тыңлап утырам. Рәхәтсең син. Син рәхәт кеше. Күзгә күз карашып тапшыруына теге вакыт дип әйтергә кирәк, бергә аралашып чыккан вакытта да шундый хисләрдә үзем дә байып калган идем. Әле дә хәтта сорау белән бүләсе килмәү теләгендә утырам. Нинди принципларга таянып иркә төркемдәшләрен туплый икән? Хәзер бик авыр бит. Менә әлеге вазгыятьтә төркем тотарга, аларның хезмәт хакларын булдырырга, аларны илһамландырырга, эшкә дәртләндерергә ничегрәк булдыра иркә? Мин гел позитив кына аларга гел нәрсә әйтеп кенә торам икән инде, мен гел позитив кына күрсәтеп торам икән, алар миңа ышанмаячаклар. Алар бит күрәләр. Аларга да җиңел түгел, егетләр коллективта егетләр бик күп. Әйе, берничәсе хәзер әлегә бу хәлләр аркасында әлегә алар юк төркемдә. Алар урынына хатын-кызлар эшләп тора. Ул хатын-кызларны да алып тордым, вакытлыча гына әйтеп алдым. Егетләрем кире кайта дидем. Мин әйтем, вакытлыча гына. Инде теге егетләр бу әйберне мине дә югалтасылар килми бит. Миндә бит инде уйлара кирип китеп, эй, җитте. Җитәр. Әйдә. Туктатык егетләр. Ардым мин. Дип әйтүдән куркалар кебек. Шуңа күрә шулай берне ишетмәс өчен алар мине тоталар җыелышып. Менә әз генә моңсурак көннәрем булып алды. Бер атна чамасы элек, атна 10 көнлегеме 4-5 килеп җиткәннәр. Сөйләшәсе бар диләр.
Әйдә бер сөйләшеп, инде сүзегез барсың дим. Әйдә бер сөйләшеп кенә утырыйк әле чәй эчеп, дип мине алдап, йылдап теге алып каралы иркә. Эшлибездер бит. Эшлибездер бит. Эшлибезме соң митем, эшлибез инде. Син әйдән итмә инде, бирелмә. Син авыр булса безгә дә җиңел булмый бит. Не переживай. Шулай килеп чыга икән, борчылма иркә. Әгәр дә мәгәр безне алып китәләр икән, без уже үзебезнең урынга хатын-кызлар табып куйдык. Булар җыйналышып мине төшенкелеккә бирелмәсен өчен китә калсалар да шул җирләргә үзләренең урыннарына хатын-кыз инструментта уйнаучы коллектив кешеләр тапканнар. Мине таныштырдылар. Специально махсус дип әйтим әле алып бардылар, бер туган көнгә чакырдылар. Анда консерватория бетергән бөтен музыкантлар хатын-кызлар гына, сез шуны күз алдыгызга китерәсезме? Шулай килеп чыкты. О, иркә, син шундый простой, гади икәнсең дип теге кызлар белән сөйләшеп утырдык. Мин менә бу инструментта уйныйм ди. Мин менә монысында митем бик рәхәт кенә матур гына утырды. Бер туган көндә шулай итеп бик тимер әйтә инде. Менә иркә, баянда уйнаучы хатын-кыз бар, монсы бар, барабан бар. Если что, борчылма, концертларынан туктатма. Безнең хатыннар да сиңа карап үрнәк алырга тиеш. Не только алар гына, тормыш иптәшем үзе дә тотты. Инде хәзер теге син концертларны туктатырга тиеш түгел, эшләргә тиеш. Чөнки син бүтән теге тамашачыга инде кемнәрнең якыннары киткән шул якларга, аларга син үрнәк дип әйтмим инде, менә поддержка булырга тиеш дип. Аның турында бик уйлап, борчылып утырабыз икән, безнең борчыларыбыз безнең яраткан тамашачыга да күчәргә мөмкин. Ә без врачлар кебек, табиблар кебек, шул тамашачының безнең концертларга килгән кешеләрнең, безнең җырларын тыңлаган кешеләргә без дәва булырга тиеш. Без аларга җырларыбыз белән үзебезнең әйбәт, әнә шул уверенный энергия белән көчле рухлы икәнебезне күрсәтеп, алар да бездән шуны алып, тукланып, алар да барсы да Алла теләсә яхшы булачак дип уйларга тиеш. Моңсуланып уйга таласында күкрәгемә башың иясен оныталмыйм бәгърем яратаман бик авыр бит аңла диясен оныталмыйм бәгърем яратаман бик авыр бит аңла диясен. Мин сине күзәтеп баручы, бергә җырлашучы Зифа апаң буларак, көннәрдән бер көнне бу хәбәр илгә, бу вазгыять килгәч, ишекләребезгә бик авыр хәбәр булып килеп кагылгач, йөрәкләребезгә үтеп керерлек күңелләребезгә дип әйтергә кирәк. Башка бик күп уйга чумганнар, хәсрәткә чумганнар белән бер рәттән, шул әлеге дә телефон бит инде карыйм. Пәйда булды Иркәнең битендә, Инстаграмда, яраткан күзем, матурсың да бит, яратам да мин сине, быел син миңа кайгы белән килдең дип. Һәм шул минутта артабан ниләр язылмаган, азылган булса да мин сүз ни хакында барган аңладым. Иң беренче чиратта сиңа бик җиңел булмаса да шундый сорау бирәсем килә. Яшәп кенә, үзегезчә генә, иш баланы матур итеп тәрбияләп кенә, хәтта Айсылуга да шундый әти булып китеп, ике тагында бер искитәрлек гүзәлләргә Әминә белән Сөембикәгә гомер биреп, аларга шул кадәрле син горурланасың, яхшы әти булып яшәп кенә торганда ник соң дигән сорауны бирми булмый бит инде йөрәктә. Әмма ләкин килә бу хәбәр. Ничегрәк ишетелде бу хәбәрне сиңа, ничек җиткерде Артур? Көн сайын бу темага без сөйләшүне алып бардык. Менә булай булган, тегеләй булган, бөтен кеше шуның турында гына сөйли бит инде. Интернетны ачсаң да шул, моннан да шул, тегеннән дә шул. Бер көн иртә уяндым да, сәгать 7-ләр битем. Бәтеш, Артур, син шундый иртә уянгансың.
Нишләп бүген уяндың син болай дим инде. Мин бүген йоклап тормадым әле ди. Бәтәш митәм, нишләдең соң син? Минем синең белән сөйләшергә кирәк ди. Шул секундта минем инде менә бөтен дөньям өстә-аска әйләнде дә куйды митем. Сүз шуның турыда икән. Ни өчен китә? Башыннан ахырына хәтлек ничек килеп чыккан, ничек кулына тапшырганнарын һәм ничек булганын аңлатып бирде. Һәм ни өчен ул анда барырга кирәклеген миңа сөйләде 1 сәгать ярым, мине күндерде. Әгәр син, мин әйтәм, иш вариант бар. Менә бу вариант, бу мин һәр куркмыйча әйтә алам. Менә бу вариант бар дидем. Әйдәм әйтәм, шулай эшлибез. Берсен әйтеп үтәм, сине калдырыр өчен дим. Үзбәкстанда Артурның туганнары бик күп. Яхшы эшләрдә эшләүчеләр дә бар. Бүгенгесе көндә әйтәм, мин әзер карьерамны туктатам. Балаларны алабыз, булган әйберләребезне сатабыз да. Кайгырма дим. Җырларымны әйтәм, үзбәкчә җырлармын дим. Җырларым бар, аранжировкаларым бар, үзбәкчә җырлармын әйтәм. Өйрәнәм, ярты ел эчендә үзбәк телен өйрәнәм дә әйтәм. Барыбер акча эшлибез, барыбер ничек булса да яшәрбез. Китик дим. Китмә инде дим. Син менә ди, үзеңнең менә шул әйберләрең белән ди, мине түбәнсетәсең ди. Минем ирлегемне ди юкка чыгару дигән әйбер бит инде бу ди. Мин бүгенгесе көндә сәламәт ират ди. Миңа шундый неудобно ди инде, миңа авыр ди. Аялам мин ди. Повестка килгән бит, ничек мин китмим инде ди. Ничек бармый миңа, ничек алар әйләнеп кайтырлар да ди. Мин ничек аларның күзләренә карыйм, 2 баланы 3 бала, ярар Айсыл зур инде, аңларыйм. Ничек әти син бардыңмы соң? Алар сугышканда син нишләдең соң әти дип сорасар, мин нәрсә дип җавап бирергә тиеш ди. Мин ират буларак бит синең ирең ди. Син дә бит инде мине исән сау менә шунда барып әйләнеп кайткач, горурлык белән мине каршы алачаксың ди. Бүгенгесе көндә син әле үткән шул көнгә кире кайтсак, бу халәттә түгел кебек миңа ул вакытта, чөнки үзеңнең шундый шак бит инде. Бүген инде син бик күп әйберләрне кулга алып дилбегәгә кертеп, балалар алдында җаваплылыкны күпкә нык сизеп әтиләр алдында. Икенче төрле мин уйлыйм, әле бигрәк тә Артурның син концертларны калдыра күрмә, миңа шулай күпкә җиңелрәк була дигәнне мин ишеткән идем. Бу да дөрес бит, шулаймы? Әйе, минем бер 3-4 концертны админ әйткәнне белде дә, бара алмадым инде. Дөресен әйтәм, елый теге инде битләремдә моның хәлек булып беткән. Иде дә ялап булмый. Балалар күрә икән елаганымны, аларга бит авыр. Әни дә бездә, әни дә йомшак инде, олы кеше, кызым да инде күрсәтмим инде үземчә. Ну кайф барыбер нәрсә генә эшләмә, барыбер бит инде ул чыга. Без бергә дә инде була алмабыз, аерымда була алмабыз. Яраланган ике ак кош булып, язмыш ярларында калганбыз. Яраланган ике ак кош булып, язмыш ярларында калганбыз. Язмыш ярларында калганбыз. Сиңа теге бар бит әле үзеңнең еламас өчен көләм дигән җырың. Үзең әллә нинди җырларың белән язмышларың тирәсендә йөрдең гел. Миннән алып җырладың сынаулар. Еламас өчен көләм. Яшәргә өйрәт йөрәкне, аны аңлатып бетмәле түгел. Аңа бу көннәрдә кабат халык кайта башлады. Менә миңа язалар, миңа рәхмәтләр әйтәләр. Менә шундый халәттә әйтәсе килә. Матур якларга бер кояшлы, матур җиргә барып киләсе килә. Артур белән танышкан мизгел ничек? Бер туйга чакырганнар я, шул туйга инде теге теләмичә генә барып утырдым. Анда инде мине теге кунак итеп чакырсалар да, аңлашыла иде, берничә җырларга кирәклеге танышлар инде. Шуннан соң залга кердем дә, матур гына бер ресторан, карыйм, егет кияү белән кәләш утыралар һәм яннарында свидетель утыра.
Хай мен әйтәм. Бирек шибер егет бу. Абылай әйтеп үрелде дә теге свидетельница белән бер-берсенә караштылар да көлеп елмаеп җибәрде. Аппак тезелеп киткән тешләрен күрдем дә. Ай мен әйтәм шибер бу. Дидем бу әйтеп борылып теге гына борылып үземнең эшемне эшләп чәй эчеп утыруымны дәвам иттем. Шулай итеп ул минем яныма шул той көнне килеп биргә чакырды. Әлбәттә мен белән биргә чыкмадым. Ни өчен? Чөнки мин иркә, җырчы килгәнмен, монда бирешен, бетеге салмак бию бирешен юк. Әйтә минем биемим. Бәлки ул теге адамым дөрестә булгандыр, аңа кызык булып киткәндер. Менә минем теге каршы булуым. Каршы булу. Әйе. Аннан соң тагын килде дә, не? Автограф можно что ли теге? Юрий инде. Юрий үзе татар эстрадасының җырчыларын да белми. Минем белән шулай ни сүз кушып йөри янымда инде. Сизеп алдым, аннан соң фотографиягә төште минем белән. Шуннан соң берничә көннән соң мине интернетта эзләп тапты. Йөрәгемне яулавы, әлбәттә, ират буларак, ират белән хатын-кыз арасындагы теге менә шундый әйбер түгел. Ул да булса, мине очрашуга чакырды кызым белән бергә. Мин Худайдан сорадым. Менә ничек сорадым, шулай бирде ул миңа. Җитмәсә бит әле ураза тотып, аны миңа авыз ачканда. Аны миңа шулай дип аңлаттылар. Ураза тотканнан соң авыз ачканда теләк телисең, сорыйсың менә Аллаһ Тәгаләдән. Шунга аша дип. Нәкъ шулай булды. Мин шундый шаккаттым, тагын бер кат инандым Аллаһ Тәгаләнең барлыгына. Димәк, әле теләкләрне яңартыр өчен ураза тоткаларга кирәк икән. Бу фикерне мин үземә дә тыңлап салып утырам әле күңелгә. Шулай итеп Артур белән очрашуым шулай булды. Җиңел генә очраштык та, бер ай ярым шулай итеп йөрдек тә. Ул сентябрьдә, 16 сентябрьдә очрашкан идек. Октябрьдә әле мин гастрольгә киттем, аннан соң очрашып йөри башладык инде. Декабрьдә әнисен сырарга җибәрде. 16 мартта уже никахыбызны укытып куйдык. Менә шулай. Берәүгә берәү яр була, пар була алмый. Яратышкан ярлары була, бер җан була алмый, була бер җан була алмый. Ике алма, ике гел, ике акы шуннан бәл, ике аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине җаным, ярат. Минем кайнанам бик җитди кеше, күп сөйләшми торган. Без аның белән сез дип аралашабыз. Бүгенге сикмә халык мин аңа әни син дип әйткәнем юк. Вы дип, как у вас дела дип, менә шулай дип русча сөйләшәбез әлбәттә. Җитди, конкретный сорауларга гына җавап бирә торган кеше, кирәкмәгән әйбер кеше сөйләп утыра торган кеше түгел. Шулай итеп, ничектер ул да миңа да SMS-ларны күп яза башлады. Шалтыратулар да яшайды. Йомшак сүзләр дә күбәйде. Бер стена ватылып төште кебек безнең арада. Әйе. Бер уй, бер сагыш, бер уйга көйләнгән йөрәкләр бит хәзер. Шулай бит. Бөтенебез роботка әйләнеп барадыр идек. Аны без теге кеше хәзер менә сатып алганда кибетләргә керсәң дә, ничектер катырак сөйләшә кеше, грубыйрак бит инде, тырт-пырт диләр инде бездә авылда, менә шулай әйтәм әле. Хәзер кеше йомшарды, каядыр скидкаларда ясый башладылар. Мен аны күрә башладым менә. Кеше ничектер кешенең күзләрендә теге пыяла була бит әле. Әйе. Робот кебек шулай менә барасың, моны эшлисең, кредит түлисең, ипотека түлисең. Так, галочка өчен шалтыратып аласың туганыңа. Хәлен белеп, менә шундый бер киткән иде бит инде. Куркыныч иде. Мин әйтәм, мин уйлыйдыр улай бер турында. Берәр нәрсә булыр да, кешеләр кире уянырлар кебек иде миңа. Без аны төркем белән дә сөйләшәбез еш кына. Кешеләр уянып баралар менә. Мин аны теге бик усал характерлы кешеләрдә дә шундый кешелеклекнең уянганын күрәм күзләреннән. Минем даже төркемемдәге килеп акча теге эшләп кенә китүче кешеләр бар бит әле. Килдем, концерт куйдым, киттем. Менә минем эшем шул дигән. Шундый кешеләр бар иде. Башка төрлегә әйләнделәр. Менә минем тоела торгандырмы иркә сөйләгәндә, сез ничектер, хөрмәтле телевизор караучылар, тын алмаган
бик күп аралыкта үземне әле тоеп утырам, тын алмыйм икән иркә сөйләгәндә. Ул шул кадәрле әзер бу тапшыруга гына түгел, бүгенге көн тәртибендә ул менә минем уйлап куйган бер соравым да бар иде, яңа версия дип әйтәбез, яңа кеше, яңа иркәне булдырып басып килә генә дип уйлаган идем, ул баскан икән. Ул басып тора яңа иркә булып, хәтта минем бер очракка күз салдым, яшьрәк чагында иркә хәтта бер тапкыр кызлар белән аругына сугышып алган. Мин әйтәм, әлеге минутта ил өчен, менә минем җырда бар бит, яңа әлеге шушы вазгыятькә кагылышлы илем белән бастым янәшә, ни күрсәм дә бергә күрергә. Менә бу сүзләргә испат синең сүзләр. Миңа калса, әлеге вакытта кулына корал тоттырсаң, безнең өчен, ил өчен басарга әзер хатын-кызларыбызның берсе булып утыра. Менә ничек дип әйтим, бу якта тормышны дәвам итәргә, балаларыбызга көч бирергә, аналарыбызга сыктап, изелеп, бөгелеп тормаска көч бирергә. Менә арабызда иркә синең кебекләр күбрәк шундый уйлар таратучыларыбыз һәм яшәргә дәрт өстәүчеләребез күбрәк булсын иде дип. Һәм әйтәсе килә, теге ике син сөйлисең, мин теге ике бәләкәчне, Айсылу зур бит инде. Айсылуны инде күзәтеп хәлләр бетмәле, Айсылу белән сез бит инде сериаллар булдырдыгыз Инстаграмда. Алып чыгып анарга олыларга кагылышлы сорауны бирсәң дә җавап бирә. Яшьләргә кагылышлыны бирсә дә шул хәтле кызык була башлады. Шундый кызыксынып бик күпләр утырдылар. Инде Айсылуны без инде үзебезнең яныбызда булган балаларыбызның берсеме яки бер туганыбызның берсеме кебек якын күреп беткәнбез. Күпләр шул яктан ул инде бигрәк тә җитди итеп бер уйда, уртак уйларда була торгандыр. Синең белән нәнәсе белән бүгенге көнне әйтергә кирәк, әниеңә зур рәхмәтләр әйтергә кирәк. Һәм теге ике кичкенәләр нәрсә дип йөргән булалар алар? Әти менә безнең китте сугышка диләрме? Алар ул кайта, ул горурланып әйтәләрме берәр сүз? Менә мәктәпкә бара бит инде, анда ничектер алар бит инде хәзер үзләренчә, безнең әтиебез шундый дип, хәзер бит шундый сөйләшүләр бара бәләки балаларда. Бара. Сугыш дигән сүзне гомумән кертмәдек. Армия дидек. Тик шулай да урамда уйнап йөргәндә сезнең әтиегез сугышка киткән. Телевизор карыйлар, экраннарда күрәләр. Анда да бик телевизорда бик каратмаска тырышабыз. Нәрсә өчен? Анда Артур миңа бер әйбер өйрәтеп калды. Кирәк түгел, кирәкмәгән информация итеп йөрәгеңне бозып ятмады. YouTube'тан да әнә мультикларыгызны карагыз дип, кайбер өйрәтеп калдырды. Балалар бик карамасыннар дип. Балаларга армия дидек, тик шулай да балалар арасында андай сүз бар, әйтәм, шулай дип әйтәләр генә инде. Нәрсә дә булса теләсәгез, фея көтеп утырмагыз дим. Феялар мәйтәм көтеп утырмагыз, тешләрен айса, тешләре тешәдә, менә растан тыгалар да, естән какша көтеп утыралар. Безнең мәйтәм аны көтеп утырмагыз, Аллаһ Тәгалә сорагыз дим. Ни без сорыйбыз да бит, аңлап бетермиләр дә, бирмәйтәм, ул бит алай бирми, сезгә китереп бирми бит, ул мәйтәм кеше аша бирә дим. Сезгә мәйтәм, менә мин кайтам икән концерттан, уңышлы концертларым булып китә икән, мәйтәм, мин сезнең копилкалары бар инде банкаларга шундый ярты литрлы банкага әтиләре клей иткәндә, кибеттән алмаганнар, клей белән капкачны ябыштырып куйганда, булай итеп кискәннәр дә, шунда баларга акча салабыз, җыялар булар яңа елга хәзер быелларын, акчаларын. Хәерләр, концертлардан әйбәт булган. Мин әйтәм, менә ничек сырыйсыз инде дим. Сез бит мәйтәм Павловда кереп китәдек аларыгыз. Менә шаяртып дингә балаларны Артур һәм инде әнә шул гаилә дусларыбыз бар, шул хәзрәтләр дип әйтим әле, аларның да 3 балалары, бик зур рәхмәтләребезне әйтәбез килә ул кешеләргә. Алар аркасында менә бу хәлләр безнең гаиләдә кереп, без аңа теге не фанатеем диләрме әле, бик каты алай итеп нитмибез. Без үзебезчә менә шулай безнең әби ничек итеп безне дингә өйрәтте, Аллаһ Тәгалә ышанырга, әнә шул укыганнарын әкият формасында сөйләдерә. Шуңа күрә башка сеңеп калган. Синең өчен көндә кайгырып торучы буларак мин, көндә сәгать сайын ниндер куйсаң да шуны бик каты якын итеп кабул итә торган Instagram дусларының берсе буларак пәйда булды минем алда бер шундый Instagram бите. Син йөгрәсең, Аллага шөкер нидә. Бу һаман шулай үз өстендә эшләүләрнең берсе, бер алым бит инде. Йөгрәсең, беговая дорожка дибез бит инде. Һәм шунда почмакка язып куйгансың. Шәйнә инде. Шәйнәдән туктый күрмәгез инде. Аннары бит мин ялкауланам дигәнсең. Ниндидер таш аткан төркем арасында кемнәрдер бәргән таш ул хәтле авыр булмый. Һәм шул бәргән таш төркеме арасында син таныган йөзләр булу безнең күңелне һаман кыра, һәм ул
әлдән әле кабатлана. Менә бу очракка син ничек тукталып китәр идең? Мин үземне андый шибәр хатын-кыз итеп, идеальный хатын-кыз итеп күрмим. Нормально хәзер ничек бар шулай кабул иттем, үземне һәр 40-ка җитеп барам. Мондый идеальный фигураларым да юк. Кай вакыт чыгып тора, әнә эшләрем дә чыгып тора, анда язучылар бар. Симергән, гырсага чыккан. Аңа да аларга элек менә шул кичкенә әйберләргә дә игътибар итәдерим, борчыладырым. Хәзер аларга вообще игътибар итмим. Менә бу дөрестән дә авыр чор булды бит менә бу бер 10 көнлегеме менә. Шул вакытта да синнән минус табып утыру, сиңа тагын да авыррак ясарга теләүчеләр, булар кеше түгел инде. Ну ничек язалар бит. Шулайдыр әле, былайдыр әле, синең генә иреңне алып киткәннәр инде. Специально тегеләр әйткәннәрдер әле, теге дошманнарың җибәрттергәндер әле иреңне. Мин генәме соң? Бәлки бүтән артистларга да килә торгандыр. Но нишләп алар китмиләр? Минем анда бернинди эшем дә юк. Һәрбер кешенең үзенең тормышы, үзенең ние. Шуңа күрә инде синең кайбер туганнарың арасында шундый кешеләр булганда, чит кешеләрнең язуы чүпкенә булып кала инде. Туктале, мин әйтәм, алыйм әле теге розовый сомкамны, үземне җиңеп, әнә шул спортка барам да, 35 минут булса да, 200 генә калория булса да, ягып, йөгереп, тирләп, шуннан соң саунаға кіріп, 40 минут ятам әле мин, 30 минутын заниматься итсәм дә, шуннан рәхәтләнеп, төшерәм дә, шул мунчада калдырам да, кириге әйләнеп кайтам, бер нәрсә булмаган кебек. Табам, кешеләр табам, Аллаһ тәгалә ярдәм итә, Аллаһка шөкер. Иркә, менә сине кайбер кешеләр бик текәдиләр. Синең серләр юк бит инде, бөтен әйбер ашыктан ашык синең. Мин аны әйтмәс идем, син туры, бәлки турыдан әйтәсең. Кешегә кирәк булса бәреп әйтергә мөмкинсең, ишеңдә калмаска мөмкин. Ләкин мин серләреңдә турып калмаслык түгел, син бик серле. Минем белүемчә син бик серле. Синең әйтеп бетми торган серләрең үзеңдә кала торган. Шуңа күрә кемдер синең белән, синең серләрең, синең уйларың белән чын-чынында бөтенләй ашарлык итеп идара итә аламы бүгенге көн? Юк. Һәм ни өчен? Чөнки мин дөрестән дә бүгенгесе көндә мин җырларым ашагына минем нәрсә әйтергә теләгәнемне тамашачы күзеннән генә күреп, энергиямнан генә күреп алырга мөмкин. Анда гына әле мин җырлаганда гына бөтен җанымны тәнемне биреп, ачылып җырлыйм. Болай мин инде лекә иркә түгел. Мин инде курку хисе бик зур миндә элек. Хәзер ул курку хисе практически юк, нәрсә өчен юк. Чөнки без куркырга тиеш. Нәрсәдән? Бердән-бер Аллаһ Тәгаләдән генә. Мәхәббәт куйды канат, икәү парлап очарга, йолдызлы күкләр илен, галәмнәрне кышарга. Ике билет, парлы бәхет иленә, мәңгегә гомерлеккә, ул икебезгә генә. Ике билет, парлы бәхет иленә, мәңгегә гомерлеккә, ул икебезгә генә. Син әле шулай ук Instagram битләренең берсендә соңгысында куйдың, мин үземә дә бик фәһемле итеп алдым әле. Дөрес әйтергәмендерме исем шәрифләрен. Дмитрий Троцкийның китабына мөрәҗәгать иткәнеңне белдердең. Рус телендә әйтсәк, я пока не я дигән. Мин уйлыйм, аның эчтәлеге карарга кирәк әле, миңа да алырга кирәк ул китапны кулга дип уйлап куйдым. Һәм син шулай мөрәҗәгать итүне шулай ук төп карарларның берсе итеп кабул иттеңме? Психологиягә мөрәҗәгать итү менә Аллаһ Тәгаләне алга куеп, дөрес, монсы нидән? Аллаһ Тәгалә мин алга куйган инде. Мин ышанам аңа, чын күңелемнән. Бу тагын параллельно үзенең өстендә эшләү. Моның бу китапларның бернинди зыяны да юк. Моннан бит анда 100% менә шуны эшләргә дигән сүз түгел. Шул бер китап ул моның гына калынлык. Аны миңа кирфик ясаучы Настя дигән кызым бирде. Шулай ничек әйтәле миңа? Менә бер кеше китә минем тормышымнан. Шуның урынына 2 яхшы кеше килә ди. Шул хәзрәт әйтә индеме? Шулай дип үзеңә программа кырт башыңа. Нәкъ шулай. Визажистым психолог,
кирпик ясаучы, шулай ук ул образованиесе шундый бар. Менә шундый кешеләр чылгап алган, акыллылар бөтенесе. Шундый акыллылар, шундый ниләр барып, булай итеп ятып кына тормыйсың, акыллы фикерләр караль ди. Син бу китапны укыдыңмы? Әйтәм, юк, укымадым. Алып кит әле, кире кайтар, только минем китабым түгел әле ул. Кире кайтарам, укып бетергәч обязательно тамашачыга моны язып чыгачакмын. Шуннан бер 3-4 кенә үземә информация алсам да, шулар өстендә үзем өстендә эшли алсам, аны бит әле укып чыгасың да, бөтенесен эшли алам дигән сүз түгел. Хәлемнән килә икән, шуны 1-2 эш әйберне генә үземдә үзгәртәм икән, дөрес якка. Ул инде бик зур җиңү дигән сүз, шуңа күрә укып чыгам, миңа калса язучылар да бик күп булды Инстаграмда. Иркә, без бу китапны укыдык, бик әйбәт китап. Бер китап Венера женщина, Марс мужчина дигән китап мине икенчелектән аерды бит әле менә. 5 җитешсезлегең нинди, бәлки күп түгелдер. Һәм 5 хылык фигылеңнең шундый, менә мин горурланам, шул якларыма таянам дип әйтә торганын санап күрсәтә алабызмы? Юктыр. Минем моның турында уйлаганым бар, әгәр дә мәгәр миңа шулай әйтсәләр, нишләр? Мин үземдә әнә шул тиз кызып китүчәнлекне яратмыйм. Яратмыйм түгел, кирәк ул миңа кай вакыт. Ул менә артыгы китә кай вакыт. Менә тиз кызып китәм дә тиз суынам мин. 5-10 минут мине Фидаил әйтә, кызды гар 20 минут җыгады. Дия икән мин кирип киткәч. Нәкъ шулай 20 минутта булмый кай вакыт чыгам кире әйләнеп. Артурның бер әйткән миндә бер ачыш булды күптән түгел, шундый озак уйланып, шундый әйбәт фикер әйтте. Кара, мин әйтәм, бармаган шуны эшләмәгән дип ыршып утырам администраторымны. Нишләп әйтәм, шуны эшләп булмый бит инде, монда барырга да кайтырга да, моны эшләргә дип ыршып утырам, үземә үзем сөйләшеп килеп утырдым. Менә уйлап кара әле ди. Син кешеләргә карыйсың, үзеңнең күзлегеңнән. Бөтен кеше синең кебек түгел бит ди. Нишләп син кешеләрдән требуешь, үзең нәрсә эшли аласың, шуны ди, менә син аны эшли аласың тиз, ә менә ул аны шулай итеп эшли, мин дә алай тиз эшли алмыйм ди. Нишләп син үзеңне куясың һәр вакыт ди? Син уйлап кара, ул кешенең эшенә кирип уйлап кара, ул бит башка кеше. Шундый узак уйланып утырдым. Минусларым әз түгел, бик күп тә түгел бүгенге көндә. Мин ниһаят мин үземне дөрестән дә ярата башладым. Ниндидер бер адымың хәтердә калганмы? Ник эшләдем бу адымны дип үкендерә торган? Тиз ышанам. Хәзер алай түгел. Бер кем белән дә алай түгел хәзер. Элегрәк менә шул бәлки миңа каядыр мәхәббәт җитеп бетмәгәндер. Мин һәр бер кешедән әйтерсең лә мин мәхәббәт эзләп йөргәнмен. Барысы да Иркәгә тиешләр кебекме? Тиешләр кебекме? Бирергә Тиешләр тиешләрме? түгел, мәхәббәт тиеш кебек. Мин бит сезгә бирәм. Мин бит сезне яратам. Мин бит сине яратам. Син дә миңа шул, менә шул Артурның әйткән сүзе кире әйләнеп кайтабыз. Син дә миңа бир мәхәббәтеңне, шулай ук бир. Менә шундый әйберләр. Аннан соң бу наивность дигән әйберем, үткенлегем кай вакыт усал хатын-кыз дип әйтәләр. Нинди Булса да адымга бармас идең бүгенге көнне? үткәннәремә әйләнеп карап. Әйтмим, бөтенесен үтәрим. Әйтмим. Әгәр кире бурылсаң, менә бу авырлыкларны да үтәргә Үтәр алдан идем. кисәтсәләр, Бер әгәр кисәтү генә түгел, син инде булган бөтен язмышыңда үзгәрешләрне кабатларга дисәләр, син юк дияр идең мәллә? әйтмим. Аллаһ Тәгалә бер кемгә дә түзә алмаслык, җиңә алмаслык сынауларны бирми. Авырдан авырын бирә икән, нәрсә ул? Значит, ул мине ярата. Кайбер вакытта кичкенә чакларыңны укыган вакытларны бик сирәк кенә фотосурәтләрен куясың Инстаграмда. Социаль челтәрләрдә мин сакланып карап куям, нинди булган икән дип күрәсе килә. Син җыбырдык Иркәнең йөгереп йөргәннәрен. Моңлы тавышлы әниең, әтиең янында дип әйтергә кирәк. Һәм шул кичкенә Иркә янына кайтсаң, соңгы сорауларымның берсе, син аңа нинди киңәшләр бирер идең? Бөтен кешегә ышанма. Уйла. Бик тиз решенияләр принимать менә тиз улай берләрне менә уйладым да шундый әйтәм бит характеры менә шул кызулыгым аркасында ялгышларым да булгандыр. Ашыкма, уйлап эшлә. Бик
ышанма кешеләргә. Бөтен кеше син уйлаганча түгел дип әйтерим. Шуны гына әйтерим, калганнарын үтәрим. Тапшыру ахырында болай дип дәшер идем. Син үзең журналист кебек. Син әдәби телне дә бик яхшы беләсең. Син татар теленә мөкиббән. Синең постларда укыганда мин әсәрләр укыган кебек укыганым бар. Күбрәк язсын иде дип кичкенә чакларыңны, әниеңнең сине, әтиеңне үстергән чакларны син шулай мәкаләләр кебек язасың. Кешеләр аны яратып укыйлар. Чынлап та күңелең бик тирән синең Иркә. Шул вакытта мин бу яктан, әгәр урынына алышып утырсак, тапшыру матур булды да, Узиф апа, миңа кирәкле шул сорауны бирмәдең бит әле, дия торганы калмасын өчен син үзеңә нинди сорау бирер идең? Узиф апа, сорау булмаса да рәхмәтемне генә әйтим әле, мөмкинме? Сезнең белән бергә утырганда, яш очрашмы сезнең белән? Сезнең җырлар белән мин халыкның күңеленә кирип киттем, сынаган мәхәббәт. Аннан соң бәхет көтүләре, ул теге чишенеп йөргән Иркәдән менә бу икенче төрле халыкчанрак Иркәгә кирип киткән вакытларымда сезнең җырлар бик нык миңа ярдәм итте. Һәрбер җырыгызны тамашачы үз итә, ярата. Бөтен банкет дисезме, бөтен концерт дисезме, һәрвакыт сезнең җырлар белән программаны җырлап чыгабыз. Мин һәм минем төркем исеменнән сезгә бик зур рәхмәтләрне әйтәсем килә. Яшәргә ирәт кирәк. Җырын теге ситуацияларда иртәнге сәгать 4-тә Иркә йылы-йылы яздым бу җырны дип әйттегез. Мәңге онытмаслык сүзләр. Елап яздым, иртәнге 4-тә уянып киттем дә, тәрәзгә карадым да, яфракларга карадым да ди, кулыма ди гармунны баянны алдым да ди. Менә чыкты, сүзләре дә чыккан аның көе дә чыккан. Дәрәҗәле җыр менә бу. Бу тирән мәгънәле матур җыр. Мәңге үлмәс җыр, яшәргә ирәт кирәк. Аннан соң бу ситуациядән Артур киткәннән соң елап кына йөргән вакытым Зифа апа яза. Мәйтәм, Зифа апа болай гына мәңге язмый. Нәрсәдер бар бугай дим. Карасам ачып тагын җыр. Бик мәгънәле, тирән мәгънәле. Менә шул хәлләргә туры килердәй җырны бүләк итте Зифа апа. Иркә бер нәрсә кирәк түгел. Менә зинһар бу җырны җырла диде. Син аны җырлап чыгарга тиешсең диде. Аранжировкасы менә шулай булырга тиеш диде. Һәм мин аны җегетләргә шул секундта тыңлаттым һәм без аның аранжировка ясаучысын таптык. Хәзер без ул җырсында эшлибез. Тиздән мин ул җырны чыгарачакмын. Кемнәрнең балалары, кемнәрнең тормыш иптәшләре, ирләре, әнә шунда киткән кешеләр бу җырны кабул итеп алачаклар дип менә 100% ышанып калам һәм сезгә дә җыр күңелләрегезгә барып җитер һәм инде Зифа апа сезгә бик зур рәхмәтле. Иркәне тапшыруга чакырудан алда уйландым. Күзгә күз карашып тапшыруның да шын дөресе күзләргә карап сөйләшә торган вакыт түгелме дип. Кемдер әйтер иде, әллә жәлләпме, юк. Кемдер әйтер иде, елап утырырга чыкканнармы, юк. Кемдер әйтер иде, бәлки әнә теге Инстаграмдан ашар сүзләр аттучылар арасындагылар кирәк идеме? Кирәк иде. Тапшыруның ахырында сез дә тирәнтен аңлагансыздыр, дуслар. Иркәне кирәк иде алып чыгарга тапшырудан алда бу экранга. Чөнки телевизор караучыларыбыз арасында кемнең дә булса кеме китте, алынды. Ил сагына басты. Безне сакларга, якларга басты. Әйләнеп кайтыгыз дип дәшәсем килә. Һәммә барча гаиләләргә шундый теләкләрдә калабыз. Иркә синең килүеңә рәхмәт әйтеп, саубуллашып булай дип әйтер идем. Бар кемне көтәргә, бар кемгә ышанырга, бар кемне яратырга, бар кем өчен синең җырларга, бар кем өчен яшәргә. Димәк, без юкка гына бәхет сүзе белә башламаганбыз бит тапшыруны. Бәхет түгелмени бу? Бәхет бу. Әйе. Бәхетле син. Син бәхетле хатын-кыз, бәхетле сәнгать әһле. Һәм тагында шәхсән үзеңә борылып әйтәсе килгән фикрем. Янәшәдә булганнарга рәхмәтлемен дип әйттең. Әйе. Әгәр дә синең тын калган чагыңда сәбәбен белүчеләр булмаса, әгәр дә синең ярсуларың вакытында әнә егетләрне әйттең бит әле 20 минуттан икенче төрле була дип, йомшак күңелең барын белүчеләр булмаса, әгәр дә син елмайганда тирән Иркәдә, тирәндә сагышларын яшәгәнне белмәсә,
Димәк, алардан ераграк торырга кирәктер дә. Һәм шушы иркә килеш сәхнәләргә менеп, атлаулар кирәктер. Бүген тамашачыга синең тарафтан да беренче чиратта яклаулар кирәктер. Якланулар кирәктер. Тапшыруны ахырына якынлаштырып, киләсе күрешүләргә кадәр диеп, иркәгә дә, сезгә дә булай дип әйтер идем. Притчадырмы, халык әйтеме шулай калгандырмы, язмышта ике агач бар ди. Берсе сагыш агачы, берсе бәхет агачы. Кайсысына күбрәк сулар сибәсең, шунысы үсә диләр. Әйдәгез әле, без сезнең белән иртәгә бездән бүгеннән башлап бәхет агачына сулар сибеп яшик. Өметтә булып яшик. Алдагы очрашуларга кадәр.